Хәерле көн. Барчагызга да кайнар сәламнәр. Инде нәрсә әйтәсе килә, кабат сезнең белән очрашырга насыйп булган. Всем доброго дня, как я обещал. Вот приехали еще раз, еще не один приехал. Я вам обещал русскую певицу. Сегодня будет концерт и на татарском, и на русском. Без инде бу колониягә килдек икенче тапкыр. Беренчесендә бик авыр кичердем. Чыннан да, чөнки мин әле мондый бу урыннарда күргәнем юк идем. Берсен әйтәсе килә. Ә бүген инде без ничектер, ну, бүген напряженность булмады. Ну, үзе ничек теләдек, шулай куйдык инде. Әзрәк шаярулар да булды. Шундай бик матур кабул иттеләр. Кызлар биегәндә дә бик матур кабул иттеләр егетләр. Айгөл чыккач та бик матур, барыбызны да матур кабул иттеләр. Карлар ява, карлар ява, карлар ява. Сине кошлар инде теләгән. Айгөл, менә бу 19 нчы колониягә беренче тапкыр килдеңме һәм Фирдүс әйткәч, башта нинди хисләр туды? Бер сүздән ризалаштыңмы? Әйе, ризалаштым, чөнки миңа калса, кая җырласаң да, кеше бит инде ул. Һәм кире какмадым. Үземә дә ничектер кызык булдымы соң дип әйтәсе килә. Бик җылы каршы алдылар. Хатын-кызларны бик җылы каршы алалар дип сизелде. Шулай дип әйтәләр дә. Ну, бик җылы халык. Һәм инде җырларга да бик рәхәт. Әйе, дуслар, гомер үтә. Гомер үтә. Матур сүзләр әйтсәң дә үтә. Начар сүзләр әйтсәң дә үтә. Гомер үтә. Барыбер үтә, синнән миннән сорамый. Ләкин мин сезгә барыгызга да телим шуны. Исән-имин шушы бинадан чыгып, үзегезнең әниләрегезне, әтиләрегезне күреп, яраткан хатыннарыгызны сөеп, балаларыгыз белән, оныкларыгыз белән бергә шаулап гөрләп яшәргә насыйп булсын. Амин. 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 Безнең, бәлкем, кайбер җырларыбыз уйландырыр, бәлкем, ничектер кеше уй-хисләргә салыныр, аңнар. Әйе, шуңа күрә барысына да исәнлек саулык телим инде. Нигә үтә еллар арты, ел яфрагын сүтә-сүтә Ут яшьлеккә. Группа ничек кабул итте? Группа да бик матур кабул итте. Куркабыз димәделәрме яшьләр? Юк, юк, Алланың, Алланың рәхмәте яусын. Без менә безнең бит инде бер 4-5 көнгә ялыбыз бар. Инде группага үземнең группа бар бит инде, шунда смс язгач, егетләр, кызлар, шундыйрак план бар, кайсыгыз килә ала дигәч, бөтенесе килде, берсе бер баш тартмады. Шуңа күрә барсына да Алланың рәхмәте яусын. Өйләренә дә кайтып тормадылар, чөнки алар барсы да, берсен әйткәндә, төрле районнардан, төрле шәһәрләрдән, аларның һәрберсенең гаиләләре бар, планнары бар. Берсе бер каршы дәшмәде, менә күреп торасыз, барсы да монда. Бар минем кызларыма, егетләремә һәммәсенә дә Алланың рәхмәте яусын. Айгөл Рәхимовага бик зур рәхмәт. Ул сүзне кире какмады, чөнки монда бит әле кереп концерт күрер өчен бик зур йөрәк кирәк. Исән-сау бу биналардан чыксыннар, гаиләләренә кайтсыннар, әти-әниләрен күрсеннәр. Мин инде бүген тырыштым инде урысча да әйтергә, татарча да сөйләргә. Андый вакытта каушатты әле ул. Цените, что у вас есть, каждую минуту, каждую секунду. Үзегезнең әти-әниләрегезне онытмагыз. Без бу дөньяда, без барыбыз да бер. Ләкин язмышлар гына төрле. Ә әнинең йөрәгенә аны җиткереп булмый. Без әни өчен без барыр бала, кем генә булсак та. Артистмы без, шофермы без, начальникмы без, төрмәдәме без, э, Иркендәме без? Без барыбер аларның өчен бала. Менә шуны онытмыйк әле. Һәрберегезнең әниләре исән-сау булсын. Сез кайтуга әниләрегез тезләнеп, кулларын үбеп, исәнләшергә булсын. Кемнәргәдер соң түгелдер. Ашыгыгыз, өлгерегез. Кырык эшегезне ташлап, әниләргә йөгерегез. Егетләр ишетәсезме? Тизрәк чыгыгыз да әниләрегезгә йөгерегез. Кайтыгыз, кочаклагыз, үбегез, шалтыратыгыз. Үтәмәме? Ташлап китәм, ташлап китәм. Мондый бәхет бөтенесенә дә эләкми. Димәк, без бәхетле кешеләр. Менә шулай кереп, шушы егетләргә үзебезнең йөрәгебездән кайнап чыккан җырларны җырлау, бу инде чыннан да бик зур бәхет. Хотя бы кереп сезнең әз генә булса да настроениегезне күтәргәнмен икән, это уже хорошо. Бүген безнең менә туган көннәр бар, аларны матур иттереп котлыйсы килә. Безнең инде кунакта бүген Илназ Инсафович, сезнең бүген туган көнегез, чын күңелдән тәбрик итәсе килә. День рождения сегодня, Илназ Инсафович, поздравляем. Аннары безнең Нурия Кабирҗанова куябызның, әйе, от души поздравляем, днем рождения вас. Сезгә исәнлек, саулык телим. От души! Матур бик күңелле концерт тыңлап киттек. Сезнең җырлаган җырларыгыз, минемчә, инде һәрбер тамашачының, һәрберебезнең йөрәгенә үтеп кергәндер. Чөнки татар җырында моң да бар, дуслык турында, мәхәббәт турында, ярату турында сүзләр. Әйтәсем килә, менә икенче тапкыр килүегез, Фирдүс, бик зур рәхмәт. Менә Альбина да килгәнсез, молодцы. Бу инде Рамай Рустамович сезнең заслуга. Безнең ишекләр бу учреждениедә һәрвакыт сезгә ачык. Минемчә, инде соңгы килүегез түгел, әйбәт. Минемчә, всем наверное, понравился концерт, так ведь? Нет. Я понял, понял. Просто кто как думает же, вот я сразу же свою. Поэтому я сказал, я говорю, фоткайте нормально. Поэтому... Ау! Сейчас поем, да. Сезгә тагын бер зур рәхмәт, егетләр. Менә сезгә барыгызга да зур рәхмәт. Менә шулай киләчәктә очрашырга насыйп булсын.